Xeyirli emin kişiler nasip bulsun, hürmetli televizor qarawçılar. Sizni Sabah Oqunları televideniyesi qoynar selamli. Hem bugün 1 oktyabr Cumğa gün çıgarılışın qararga şaqıram. Efirde Otnay informasyon programması hem bugünkü çıgarılışta. Xalq ihtiyacı yerminkelerde, uzgan yollarda boylar sabasında avul xujalığı yerminkesi gürledi. Covid-19 rayonda vaziyet qatlauli, qızıl zonadan bizning maxsus xabar. Bugün zor bayram, xalqara ulkanlar kuni. Әлеге һәм башка яңалыклар турында алдагы минутларда тулырак сөйләрбез. Иң элек халык ихтияҗын тәэмин итүче ярминкә турында. Узган атна ахырында Бойлар Сабасының Аргамак картодромында халыкара өлкәннәр көненә багышлап авыл хуҗалыгы ярминкәсе үткәрелде. Райондашларыбыз ярминкәләрне һәрвакыт көтеп ала. Товар продукцияның күплеге, чагыштырмача арзанрак булуы да ярминкәгә чакырып тора. Аргамак картодромында ярминкә беренче тапкыр үткәрелде. Мәйданы киң, иркен булуын сатучылар да, сатып алучылар да шундук уңай бәяләде. Көне явымлы булса да, ярминкә мәйданы иртүк гөр килеп тора иде. Иң элек бол сатучыларның күплеге игътибарны җәлеп итте. Елның эссе явымсыз булуы умартачылыкка зыян салмаган. Уртан ыртыдан килгән Данил Хамландыш Яруллиннар бабаларыннан калган һөнәр умартачылык белән ныклап шөгыльләнәләр. Авылдан читтә урман кырыенда арендага алган җирләрендә умарталыклары бар. Ярминкәгә дә балның төрлесен алып килгәннәр. Быел артмады, киресенчә төште генә бәйләр. Узган елга караганда төште. Бал күп булган аркасында. Мөхәммәтшин крестьян фермер хуҗалыгы ярминкәгә тере бузаулар алып килгән иде. Сату белән килгән Гүзәлия Пашакирова әйтүенчә, алар бер генә ярминкәдән дә читтә калмыйлар. Яңа урын картодромда бөтен нәрсә уч төбендәге кебек күз алдында. Мәйданында иркен булгач, бигрәк тә уңайлы дип ярминкә урынында бәяләп өлгерде. Бүгенге ярминкәгә бузаулар сатырга алып килдем. Ярминкә иртәнге 6-да башланды, бик күңелле. Күркәм, безгә бик ошый. Быел әле беренче тапкыр ярминкә монда Аргамакта, бик матур җирдә ошый торган, күңелләргә ятышлы җир. Бүгенге ярминкәнең урыны уңайлы, погодасы пасмурный булса да, ярминкәдә бүген бик әйбәт бара инде монда сатып алучыларга икмәк бүгенге көндә, аннары ит, шундый продукцияларны әйбәт алалар. Безнекендә исән сау булсак алырлар дип торабыз алайса. Һәр ярминкәдә дә авыл хуҗалыгы продукциясына сорау зур була. Бу юлы бәрәңге сатып алырга теләүчеләр зур чират хасил итте. Уңыш начар булгач, шәхси хуҗалыкларга да быел бәрәңгене сатып алырга туры килә. Шытсу авыл хуҗалыгы предприятиесе бәрәңгене 18 сумнан тиз арада сатып та битерде. Узган елга караганда быел уңыш бәрәңге уңышын начаррак булды инде. Узган ел 3 тапкыр күбрәк алганнайым. Яңгырлар булмаганга күрәдер инде. Шуңа күрә менә көн сайын бәрәңге артыннан итеп йөрибез. Әнә бик әйбәт нием, танышым, авылдашым шулар белән бергә менә бүген машина белән килдек. Ярминкә дигәнне ишеттек тә, яңгыр дип тормадык. Килделәр менә, мин дә алар белән килдем. Алла берса, уңышлы булсын инде, җитсен аларга. Мал асраучылар килограммы 16 сум булган арпаны да тиз арада алып битерде. Быелгысы ел инде безнең үзенчәлекле булды. Коры килде. Яз башында әз генә яңгырлар яуды дагын. Шуның белән яңгырлар булмады. Җилле, сухави булды инде безнең районда. Күрше районнарда шулай булды. Шуңа карамастан да быел бүгенге көн картлар көненә билгеләнгән ярмаркага авыл хуҗалыгы продукцияләрен бөтенесендә тулайым алып чыктык. Монда безнең бәрәңге, ашлыклар бар, комбикорм, фураж, салам, пишән, барлык культураларны алып чыктык сатырга. Безнең монда Асаба хуҗалыгыннан комбикорм чыкты, Тимершек филиалыннан инде. Яңадан бодай чыкты, Асаба филиалыннан шулай ук киек җәмгыяте, о киек безнең әтмәндә арпа, бодай, ашлык шулай ук. Килдебәкләр әтмәндә монда пишән, салам, Урта Саба шулай ук салам, пишән әтмәндә. Яңадан Шытсу хуҗалыгы безнең бәрәңге белән тәэмин итте бүгенге көндә ярмаркада. Шушындый продукциялар. Район халкы ярминкәләрне һәр вакыт көтеп ала, нидер сатып та ала, аралашып та кайта. Явымлы көн булгач, чыга алмадым дип уфтанучылар да алдагы ярминкәләрне көтәчәк. Бүген зур бәйрәм, халыкара өлкәннәр көне. Бу дата районыбызда күп төрле чаралар белән билгеләп үтелә. Төбәгебездә өлкәннәр көнендә тормыш сукмагыннан тигезлектә 50 ел янәше атлаучы парларны хөрмәтләү гадәте яши. Гаилә ныклыгын, бердәмлеген саклап 50 ел бергә мәхәббәт һәм аңлашу белән яшәгән парлар һәр вакыт күңелдә хөрмәт һәм соклану уята. Алтын туй озак еллар бергә яшәгән парларның бәрәкәтле хезмәт белән яуланган җимеше ул.
Кичә районыбызда 21-нче мәртәбә алтын, бриллиант туйларын билгеләп үткән күркәм парларны тәбрикләү тантанасы үтте. Гаилә төзү җиңел. Әмінә аны саклап калу бик күп көч, акыл һәм сабырлык таләп итә. Шуңа да алтын туй озак еллар бергә яшәгән парларның тынгысыз хезмәт җимеше. 50-60 ел иңгә-иң терәшеп, озак еллар тату гомер кичергән парларга сокланмый мөмкин түгел. Район буенча исәпләгәч 36 пар безнең 50 ел бергә гомер итүче җыелды. Һәм инде 12 пар 60 ел бергә гомер итүче районыбыз буенча. Менә иң өлкән пар монда чакырылды инде. Килә ала торганнар 67 ел бергә гомер итүчеләр. Алар безнең Шәпки Саба авылыннан. И шулай ук әйтәсе килә, районыбызда 68 ел бергә гомер итүче парыбыз дагы исән-сау яшәп ята. Бу зур куаныч инде. Безнең чаралар шундый күңелле мизгелләр тарихка кереп кала торган. Бу әлбәттә инде тәрбия чарасы безнең яшь буыннарга дагы өлкәннәр менә шушы яшькә хәтле бергә парлашып матур иттереп яшиләр. Алга таба да аларга Ходай биргән гомерне матур иттереп яшәргә язсын, исән сау булсыннар. Районыбызда инде бүгенге көндә 8000-гә якын өлкәнебез яши, пенсионерлар. Һәммәсендәге шушы өлкәннәр көне белән тәбриклисе килә. Һәммәсенә исәнлек, саулык, тазалык, гаиләләрендә тынычлык, иминлек булсын. Барлык өлкәннәрдәге кадер-хөрмәттә булсыннар. Безнең эшләп чыккан ветераннарыбыз дагы бик күп. Һәрбер өлкәдә үзенең ветераны котланыла. Аларга махсус бүләкләр тапшырыла шушы көннәрдә. Берсе дә читтә калмас дип уйлыйм, бәйрәм белән барысында. Гүзәлия һәм Рәшит Нутфуллиннар Шикша авылында гомер кичерә. Россия мәгарифенең мактаулы хезмәткәре күкрәк билгесен горур йөртүче Гүзәлия апа 38 ел буе балаларны математика серләренә төшендергән. Рәшит абый исә Ирек колхозында тырыш хезмәт куеп, лаеклы ялга чыккан. Бик тәвәккәл, булган кеше ди аның хакында яраткан тормыш иптәше Гүзәлия ханым. Рәшит армиядан кайтуга мен электр балды да бүтән ышкындырмады инде ул. 3 ел дуслашып йөргәннән соң без гаилә кырып җибәрдек. Гаилә тормышының аның төрле чаклары була инде. Бик күңелле чаклары да, авыр чаклары да күп була. Менә шул авыр чакларны үткән чакта иң беренче сабырлык кирәк инде. Сабырлык. Һәм бер-береңне аңлау кирәк. Һәм бер-береңнең нинди яхшы сыйфатлары бар, шуларны күреп, шуларны мактап, үсендереп торга кирәк. Biz iş bulata biliyoruz. 2 yigit, bir kız. 2 yigitin de militsiyada эшли. И kızım Үз ише бар. Үз мәшгульлек белән шөгыльләнә. ikisi de jigitlerin birisi üniversitesini bitirdi Yevdiyski'ni. Birisi Olabuar'ı bitirdi de Kozan'da bir şey üniversiteden bitirdi. Hadi bana savada işleyin. Zor oldu bence. Karım pensiyede, durum ilçede şep, Kozan'da şep güne çıktı. Kızım indi şunda savada. Üniversitede. Бик рәхмәт. Эш балабыз да Сабада яши. Сабаны бик яраталар. Һәм безгә ашыгыч ярдәм шикелле минут сайын килеп җитәләр. Кайчан кирәк? Эш вакытларында безне бер дә ялгыз калдырмыйлар. Димәк, гомер зая үтмәгән. Аллага шөкер, гомеребез зая үтмәгән. Балаларыбыз бик игелекле, мәрхәмәтле. Без балаларыбызга да рәхмәтле. Без язмышка да рәхмәтле. Шулай матур гына яшибез. Тату гаиләдә Нутфуллиннар эш бала тәрбияләп үстерәләр. Хәзерге көндә 6 оныкны да тәрбияләргә ярдәм итәләр. Безне үстерергә бик күп көч куйганнар. Тормышлар авыр булган бит инде, сугыш елыннан соң булган аларның туу вакытлары дагы үзләре дә катлаулы тормыш кичергәннәр. Шуңа күрә инде безгә тормыш яхшы булсын дип, әйбәт булсын дип тырышканнар. Безгә bütün көчләрен биргәннәр, безне үстерергә, кеше итәргә. Без аларга рәхмәтле шиксез. Исән сау булсыннар. Моннан соң дагы шулай матур итеп бергә-бергә яшәргә әзерләнә торалар. Инде атна ахырында да бергә җыелабыз төп йортта. Аллага шөкер, каршы алалар. Яни тәмле ризыкларын пешерә, әти мунчасын яга. Аллага шөкер, без бик бәхетле бүгенге көндә.
Алтын туйга чаклы бергә тигез гомер итү җиңел эш түгел. Ә менә 60 ел тату яшәү өчен кешеләргә күпме түземлек, зирәклек кирәк. Кызыл Миша авылында матур итеп гомер кичерүче Зариповлар һәм Бакиевлар гаиләләре кода-кодагыйлар. Балаларны бер көндә таптык. Аллаһ кодрәте белән иләнешеп тә куйдылар ди Фокия апа. Без кода-кодагыйлар белән бер авылда бергә иләнештек бер атнада. Балаларыбызны бергә таптык, ике балабызны бер көндә таптык, алар бергә кавыштылар. Шул хәтлегә әйбәт яшибез, бер нибез дә юк. Киленебез шул хәтлегә үзебезнең балабыз шикелле, аларның кызлары безнең малаебыз, шул әйтеп тә шул хәтлегә яхшы яшибез, Аллага шөкер. Ул балалар, аныклар бөтенесе бергә безнең. 5 бала үстереп, хәзерге көндә бик матур, үзебезчә бик матур дип инде. Әйбәт кенә яшәп ятабыз, менә кода-кодалар белән бик бергә яшибез. Балалар бар да яныбызда. Менә шул матур торыр өчен нишләргә кирәк? Яшьләргә шуны әйт әле. Ничек? Яшьләргә бер-беренә ябып, юл куйырга кирәк, сабыр итәргә кирәк. Менә бер-беренә юл куеп, икендә мин дисәң булмый, әзрәк син дип әйтергә кирәк. Озак еллар бергә яшәүчеләрдән моның сыры нидә дип сорарга яратабыз. Мөгаен, бер-береңнең күңел халәтен тоеп, бер күз карашыннан да аңлашып, үзара ихтирам итешеп яшәгәндә генә кешеләр күп еллар бергә гомер итә аладыр. Румия апа белән Миннегәрә ябыйда күгәрченнәрдәй гөрләшеп яшиләр. Балалар өчен әти-әни үрнәк булып торырга тиеш, диләр алар бер авыздан. Иртән торам, битем юам, шөкер диеп әйтәм Аллама. 60 ел тигез гомер иттек, аермасы инде алда да. Туган елым бала чагым туры килде, сугыш чорына, каһәр суккан сугыш ятим итте безне. Эй бер Аллам бу афәтне күрсәтмәсен балаларыма. Тәпи киткәч булыннарга чыгып, уч тутырып үлән ашадык, шуңа күрә сәламәт булдык без, көчле булдык, озак яшәдек. Миннегәрә ябый, ничек менә беренче кавышкан вакыт истәме, шуны кыскача гына әйтеп кит әле. Кайда күрдегез Румия апаны? Румия апаны 7нче классын мәктәпне бетергәннән соң Тимоши клубында бергә йөрдек. Бергә таныштык, бергә үстек без аның белән мәктәпне бергә укыдык. Алтын парларыбызга рәхмәт һәм котлау сүзләрен районыбыз башлыгы Рәис Миннеханов җиткерде. Бүгенгә шундый матур тормышыбыз, ул сезнең зур хезмәтегез, сезнең бердәмлек аркасында шундый яхшы тормышта яшибез. Аның өчен аеруча сезгә бик зур рәхмәт. Инде гаиләне алганда Дөресен әйтергә кирәк, безнең өлкәннәребез бүгенге көндә инде лаеклы ялда булсалар да, алар эштә булган вакытларда күбрәк эшлиләр. Алар оныклар белән, анучылар белән зур хезмәттә, тәрбия бирүдә. Бүген яңадан сез шушы яшьләрне искә төшереп, тагын шуның хәтле тормышлар яшәргә язсын. Аның өчен сезгә куштай сәламәтлек. Булганлыгын күреп, табыннарыгыз мул булып, нинди хыялларыгыз бар, бүтәнсе Ходай бирә күрсен. Яхшы эшләрегез үзегезгә күпрәк әйләнеп кайтсын. Инде үзегезнең балаларыгызның игелеген күреп, матур тормышта яшәргә язсын сезгә. Бөтенесе өчен бик зур рәхмәт сезгә. Бу көнне гаиләләр адресына бик күп җылы сүзләр әйтелде. Теләкләр мәркәзебез Казаннан килгән кунагыбыз Андрей Никиташин тарафыннан да яңгырады. Мы желаем вам безмерного счастья, бесконечных радостных долгих лет жизни. Пусть ваши сердца бьются в унисон, крепким будет здоровье, а рядом всегда будут внимательные и заботливые дети и внуки. Кеше гомере кызык бит ул. Гомер язы үтә, көзе килә дип язылган шигырь юлларында. Гомерләребезнең һәр фасылын шушы күркәм парлар кебек кулга-кул тотынышып, бер-беребезне хөрмәт итеп, пар аккышлардай үтәргә насип булсын. Өлкәннәр көне уңаеннан Дулкын радиосы да зур эш алып бара. Районның кайгырту фондына игъана җыю максатыннан радиомарафон уза. Бүген эфирда көн дәвамында район оешма предприятие җитәкчеләре чыгыш ясады. Шул рәвешле районның кайгырту фондына шактый күләмдә физик һәм юридик затлардан игъана акчалары күчерелде. Өлкәннәр көне декада буларак үтә. Шуңа да әле игелекле бәндәләрнең фондка акча күчерү мөмкинлекләре бар. Безнең 1 октябрь ул традиция кереп, еллыгыча без радиомарафон үткәрәбез. Инде менә
юбилей дип әйтергә була. 20 тапкыр районда үткәрә бу радиомарафон. Әлеге радиомарафонның инде төп максаты ул мен әйтер идем беренчедән үзебезнең өлкәннәрне очраштыру. Менә без шушы үзебезнең телерадиокомпанияда күп кенә очрашулар безнең бүгенге көндә планлаштырылган күп кенә кызыклы очрашулар, фикерләр алышу. Менә шул очрашулар белән өлкәннәр белән очрашып, әйтер бит татар халкында бер очрашу үзе бер гомер диде, шуңа күрә бер гомер кичереп, шушы без радиомарафонда үзебезнең шушы өлкәннәр көне башлаган көнне үткәреп җибәрәбез. Һәм инде икенче төп максат дип әйтер мин ул безнең шушы радиомарафон үткәреп ярдәм фондына күпмедер акчалата финансларын җыю, чөнки безнең аларда өлкәннәребез бар, яшәп килә. Һәм инде менә шушы алдагы бер елга без радиомарафон белән күпмедер акча туплап калып, аларга алдагы көннәрдә без күпмедер мәсьәләләрне хәл итәргә булышлык итәбез. Безнең районда бүгенге көндә район халкының 4/1 өлеше инде ул пенсионерларыбыз, өлкәннәребез. Алар саны бик шактый. Безнең белән берлектә бер команда булып без яшәп киләбез. Безнең район тормышына читтә калмыйлар, мәдәният өлкәсендә, спорт өлкәсендә уңышлары бик зур. Кешеләр актив булсыннар иде. Инде алар безнең өлкәннәребез күпне күргәннәр, фикерләре төпле, менә үзләренең булган тәҗрибәләрен безгә биреп, үзләренең тәкъдимнәрен биреп, шулай безгә булышып, алдагы көннәрдә безгә булышлык итеп, тормыш итеп килсеннәр иде. Бәйрәм уңайыннан бар өлкәннәребезне катыйсы килә. Барыгызга да исәнлек, саулык, матур тормыш, борчуларыгыз булмасын. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез Сабад укунары телевидениесында атна информацион программасын карыйсыз. 1994 елдан бирле 100дән артык илдә 5 октябрь укытучылар көне дип билгеләп үтелә. Бу бәйрәм белем бирү өлкәсендә эшләүче һәркем өчен дә мөһим. Әлеге бәйрәмнең гамәлгә керүенә 1966 елның 5 октябрендә Парижда укытучыларның җәмгыятьтә биләгән урыны дигән җыен үтүе сәбәпче булып тора. Нәтиҗәдә ЮНЕСКО вәкилләре һәм халыкара хезмәт оешмасы тарафыннан укытучы статусына кагылышлы тәкъдимгә кул куела. Россиядә 1994 елдан бирле бу бәйрәмне 5 октябрьдә билгеләп узалар, аңа хәтле ул айның 1 ял көненә туры китереп үткәрелә иде. Саба районы мәктәпләрендә 659 педагог хезмәт куя, араларында гаиләләре белән шушы хезмәттә булучылар бар. Барлый башласаң, укытучылар династиясы да шактый. Бүгенге чыгарылышта без сезне Шикша авылында яшәүче Зәйнәгыевлар гаиләсе белән таныштырырбыз. Шикша төп мәктәбендә 22 педагог балаларга белем һәм тәрбия бирә. Коллектив белән 2006 елдан бирле мәгариф өлкәсендә 30 еллык эш тәҗрибәсе булган Наил Зәйнәгыев җитәкчелек итә. Шушы Шикша авылында 65 елда дөньяга килеп, 73 елда 1 класска укырга кирдем һәм 81 елда мәктәп 8 елда мәктәпне тәмамлап, Казан шәһәрендә укырга барып, анда 9 һәм 10 сыйныфны тәмамлап, шулай ук инде шоферлыкка укып, права алып, туган авылыма кайтып, шофер булып эшли башладым. Инде ул вакытта югары уку йортларына керү теләге булмагандыр инде. Армияга алындым 84 елда һәм инде хәрби бурычны үтәп кайтканнан соң да Ирек колхозында шофер булып эшләдем. Һәм шушы эш барышында инде туган ой педагогик институтына алып килде. 86 елда укырга кирип, институтны 91 елда тәмамладым. Тормыш иптәше Зөлфия Фуат кызы да шушы мәктәптә татар теле һәм әдәбияты фәненнән белем бирә. Аның эш тәҗрибәсе 28 ел. Икесе дә югары белемле. Авыл халкы, балалар да аларга тирән ихтирам белән карый. Безнең татар халкында бик матур бер мәкаль бар. Чиләгенә күрә капкачы, бәхетнең менә шушыдыр ачкычы. Зәйнәгыевләр гаиләсе шушы мәкальнең тормыштагы ачык мисалы булып торалар. Наил Мөхәммәтханович бик таләпчән, эшне җиренә җиткереп башкара торган, тату бердәм көчле коллектив туплаган гадел җитәкче. Зөлфия Фуат кызы шулай бик сабыр, бик уңган, күпләргә үрнәк булырлык шәхес. Күп санлы мактау кәгазьләре аның тынгысыз хезмәтенең нәтиҗәсе. Зөлфия Фуатовна бик ярдәмчел, шәфкатьле кеше. Аларның һәр дәресе мәрхәмәтлелек, шәфкатьлелек үрнәге булып тора. Менә нинди генә сорау буенча мөрәҗәгать итсәк тә, шәхси сораумы ул, эш буенчамы киңәшеп, уртак уңай нәтиҗәгә килеп, менә шундый дус тату эшлибез. Шуңа күрә уңышларыбыз да, нәтиҗәләребез дә бар. Бу коллективта әле мин үзем генә түгел. Менә Наил Мөхәммәтхановичның кул астында без, киленем, ике улым да бергәләп семья белән эшлибез. Шуңа күрә
бик хөрмәт итәбез, бик хөрмәтле гаилә. Шикши төп мәктәбе үзенең яхшы педагогик составы, укучылары белән горурланып яши. Олимпиада конкурсларда да алар актив катнашып, призлы урыннар ала. Бу уку елында безнең мәктәбебездә барысы 72 укучы белем ала. Укытучыларыбыз барлык конкурсларда да бик актив катнашып, район, ул булмаса республика күләмендә бик матур урыннар яулыйлар, матур дәрәҗәләргә ирешәләр. Шул ук вакытта укытучыларыбыздан калышмай бик зур күләмле конкурсларда үзләрен сынап, җиңеп чыгалар. Шулай ук безнең уңышларыбыз фән олимпиадаларында да бик күп. Төп мәктәп булуыбызга карамастан, барлыгы безнең узган уку елында 10 призлы урыныбыз булды. Шулай ук республикада ОБШ фәненнән бер укучыбыз призер булды. Балаларның меңләгән сорауына җавап бирүче, аларның шуклыгына сабыр итә белүче, тирән белемле, ачык йөзле укытучы. Зөлфия Фуатовна укытучы идеалына туры килүче педагог. Атнага 24 сәгать татар теле һәм әдәбияты фәненнән белем бирә. 7-нчеләрнең сыйныф җитәкчесе һәм бу аның 7-нче чыгарылышы да. Иң беренче укытучы нинди булырга тиеш? Бу сорауны инде һәрбер укытучы үзенә бирергә тиеш, дип уйлыйм мин. Укытучы иң беренче балаларны яратсын, үз фәнен яратсын, тырыш, эзләнүчән булырга тиеш. Хәзерге заман балалары бик активлар, үзләре дә бик күп беләләр. Шуның өчен укытучы инде алардан да күбрәк белер өчен һәр даим эзләнергә, яңалыкка омтылырга тиеш. Менә шулай булганда гына, кулга-кул укучылар белән кулга-кул тотынып эшләгәндә генә без үз фәнебезне укучыларга яраттыра алабыз. Аларга туган телгә һәм әдәбияткә мәхәббәт тәрбияли алабыз. Укучыларга ничек иҗады якын килергә, аны фәнгә карата ничек кызыксындырырга, буш вакытында укытучы һәр вакыт әнә шулар хакында уйлана, еш кына үз-үзен тәнкыйтьләп тә ала. Укытучының инде аның шундый бер гадәте бар. Укучыга кисәтү ясыйсың, аннары кайтканда, кайткач шуны уйлап йөрисең. Нишләп шуны әйттем микән инде, нишләп бу бала үпкәләмәде микән инде миңа? Үпкәләп өенә кайтып китмәде микән дип, икенче көнне менә шул укучыны тизрәк күреп, нәрсәдер аңа берәр төрле яхшылык та эшлисе килеп куя инде. Укучылар белән менә бергә бер калып, ачылып сөйләшкәнегез бармы, бармы укучылар? Бар. Кайбер укучылар менә үзләренең бәлки кемгәдер әйтмәгән серләрен дә әйтәләр инде, бигрәк тә класс җитәкчесе буларак инде, аннары класс җитәкчесе буларак югары класс егетләре, кызлары инде. Менә ачыларга яраталар инде. Аларга бит ни киңәш кирәк, бәлки аны гаиләдә әйтеп тә булмыйдыр инде. Әти-әнигә әйтми торган әйберләр дә була бит инде. Менә шундыйлар бар, аларга инде яхшы киңәш бирсәң, алар сөенсә, менә шундан да зур бәхет юк инде. 9-нчы сыйныф укучысы Камил Әмиров татар теленә кичкенәдән гашыйк. Олимпиадаларда катнашып алган призлы урыннары өчен ул укытучысына рәхмәтле. Дәресләр тамамлангач та менә шулай җыелышып белем арттыру балаларның яраткан шөгыле. Безнең өчен Зөлфия Фуатовна бик көчле укытучы. Аның тырышлыгы һәм таләпчәнлеге белән мин республикаларга кадәр районда урыннар алдым, республикада призер булып кайттым. Безнең мәктәптә bütün укытучылар бик таләпчән, аларның тырышлыгы да зур, алар безнең мәктәпне күтәрәләр. Шуның белән генә безнең укучылар урыннар алалар, гел ярышларда катнашып баралар. Шунысына мин бик сөенәм. Камилә Гыйбадуллина да Зөлфия Фуатовна укучысы. Бергә алар күп кенә конкурсларда җиңеп, киләчәккә яңа максатлар куеп яшиләр. Менә быел гына республика күләм Алтын каләм фестивалендә җиңүче булып кайттык без. Серле каләм конкурсларында катнашабыз. Гомумән без аның белән гел бик күп итеп эшлибез инде. Һәм минем күпчелек җиңү казанышларым нәкъ менә Зөлфия апа белән. Барлык укытучыларны да аларның һөнәри бәйрәмнәре белән котлыйм. Аларга сау-сәламәт булырга, бәхетле булырга, авыр, ләкин бик лаеклы эшләрендә уңышлар телим. Алар һәр вакыт хәзерге шикелле көләч йөзле булып, безне яратып, бик тырышып эшләсеннәр иде.
Наил абиның әбисе Зәйнәп, бабайы Әсгат абида Шикшә мәктәбендә башлангыч сыйныфлар укытучысы була. Алар турындагы истәлекләр мәктәп музеенда саклана. Әби бабай эшен дәвам итү Зәйнәгыевлар өчен икләтә, җаваплылык исти. Көндә шушы сукмактан алар мәктәпкә килә, кичен кайтыр юлга кузгала. Өйдә аларны әниләре Дулкыния тәмле ашлар, якты йөз белән каршы ала. Алар 7-дә чыгып китәләр инде. 4-5-тә кайталар. Хезмәтләре бик авыр, аңлыйм эшләрен. Инде мин дә тырышып кайтуларына ашарга әзерләп торам. Үземчә, без үзебез укытучылар династиясе дияргә булдайным. Ике яктан да шулай. Без барында бәйрәм белән котлап килгән туганнарының барысы да укытучылар. Нуркия Файзрахманова Наил абиның бер туган апасы. Гаиләсе белән ул Явлаштау авылында яши. 29 ел гомеремдә мин мәгариф системасында эшләүгә багышладым. Шуның 5 елын балалар бакчасында һәм 24 елын Явлаштау урта мәктәбендә география һәм җәмгыять белеме фәннәреннән белем бирдем. Авылга без инде хәзер кунакка гына төшеп йөрибез. Әни безнең Наил һәм килнебез Зөлфия тәрбиясендә бик хөрмәтле, кадерле әби булып гомер кичерә. Мин аларга бик рәхмәтле һәм минем күңелем тыныч һәр вакытта дагын, чөнки әни һәр вакытта алар бергә. Измә мәктәбендә директор булып эшләүче Зөлфәт Гыйбадуллин Зөлфия апаның бер туган энесе. Булачак тормыш иптәше Ризалә белән дә ул мәктәптә таныша. Без гаиләдә 4 бала туып үстек, 2 кыз, 2 малай. Бүгенге көндә менә шуларның инде 4-без дә без укытучы, һөнәрлек белән шөгыльләнәбез. Апабыз Шикшә төп мәктәбендә татар теле укыта. Мин үзем 22 ел инде мәктәп директоры булып эшлим. Сеңлебез Нурсия Шәмәрдән лицейында татар теле укыта. Һәм инде бер туган энебез Нурсил Казан шәһәрендә авыл хуҗалыгы академиясында инде фәннәр кандидаты, инде студентларга урман үстерү серләрен өйрәтә. Шулай ук инде безнең менә бөтенебез үзебездә укытучы булгач, тормыш иптәшләрендә шул тирәдән сайлаганбыздыр инде. Мин Орша көллиятен тамамлаганнан соң 2000 елны Явлаштау урта мәктәбенә үз туган мәктәбемә укытырга кайттым. Ул вакытта инде әле мәктәп директоры булып Зөлфәт эшли иде. Һәм инде шунда танышып китеп кавыштык. Ана әйтәләр бит инде авыр һәм мактаулы хезмәт дип. Укытучының төрле көннәре бар. Чынлап тагын мактаулы вакытлары да, авыр чаклары да бар. Ләкин инде мин бер генә әйберне беләм. Мәктәп өлкәсендә анда безнең очраклы кешеләр юк дип саныйм мин. Чөнки балаларны яратмаган, укытучы хезмәтен сөймәгән кешеләр мәктәптә инде алар кала алмыйлар. Алар очраклы килеп эләккән очракта да алар анда эшли алмыйлар дип уйлыйм мин. Шуңа күрә бүгенге көндә инде әгәр дә укытучы узак еллар дәвамында мәктәптә балаларга белем һәм тәрбия бирә икән, димәк инде ул бу эшне яратып, һәм инде җиренә җиткереп башкара дип саныйм. Һәр очрашуларында алар мәктәп, андагы яңалыклар, үзгәрешләр хакында сөйләшәләр. Телефон аша элемтәдә шуңа кайтып кала. Бер сүз белән әйткәндә, эштә дә, өйдә дә мәгариф темасы. Бу һөнәрне сайлавым ул апай изеннән китү булгандыр инде. Чөнки инде апай минем апам дип әйтәм инде, ул минем татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Менә аның изеннән китеп, мин дә шушы һөнәрне сайладым. Бер дә үкенмим шушы һөнәрне сайлавыма. Туган телебезнең, халкыбызның матур традицияларын, гореф-гадәтләрен, телебезне балаларга өйрәтү, ул үзе бер горурлык дип саныйм инде мин. Һәм инде менә шушы матур бәйрәм уңаеннан барлык үземнең коллегаларымны, Шәмәрдән лицей укытучыларын һәм үземнең барлык туганнарымны, минем туганнарымны, укытучылар бит инде алар барысы да шушы матур бәйрәм белән котлыйсым килә. Барыбызга да сабырлык, киләчәктә иҗади уңышлар телим. Зәйнәгыевларның өйдә дә эшләре җитәрлек. Гаиләдә 3 бала тәрбияләп үстергәннәр. Наил абый хоккей һәм оста итеп гармунда уйный. Алар икесе дә бик оста бакчачы. Сыердан башлап мал-туар, тавык, чебеш, каз, үрдәкләр асрыйлар. Кайталар да менә шу ашыйларда шәп китәләр, мал-туар ягына инде. Казанда үстерәләр, чебиендә үстерәләр.
Сыер да бар, үгезләр дә бар. Бакчаны да эшләргә кирәк. Бик Зөлфия безнең бик тырыш бакчада шул хәтле яратып эшләй ул. Бик әйбәт булды. Ниләр помидорлар, кыярлар, борычлар. Җиләкне бик үстерә ул. Кайнатмаларын ясап кыя, күзгә менә инде безнең подвал тулды. Инде ул банкалар белән бөтенесе Зөлфияның хезмәте. Балалар белән эшләү зур хезмәт һәм аңа һәркемдә сәләтле түгел. Зәйнәгыевлар укучылар күңеленә юл табып, аннан ышанычлы атлаучы мөгаллимнәр. Аларның һөнәри осталыгы, үз эшенә бирелгәнлеге бала тормышында әйтеп бетергесез мөһим роль уйный. Ковид шигенме, киресенчә яңа дулкыны һөҗүм итә. Районда вәзгыять катлаулы. Ел башыннан ковид-19 белән авыручылар саны 27 сентябрьгә булган мәгълүматлар буенча 1222-гә җитте. Бүгенге көнгә вируска каршы вакцина ясатучылар 9520 кеше, шуларның 7957-се икенче тапкыр ясаткан. 918 кеше бер тапкыр ясала торган прививканы куйдырган. Иң кызганычы, без райондашларыбызны югалтабыз. Саба үзәк хастаханәсенең йогышлы авырулар бүлегендә оештырылган ковид госпитальдә тулы куәтенә эшли. Әлегә авырулар саны кимеми. Кызыл зонадан Әлфия Мөбарәкова әзерләгән махсус хәбәр. Шушы көннәрдә без Саба үзәк шифаханәсенең йогышлы авырулар бүлегендә ачылган ковид госпитальдә булдык. Кызыл зонага керү, андагы авырулар белән очрашу уен эш түгел. Безне махсус саклангыч киемнәргә киендерделәр. Табиб Илгизәр Муталлапович Гарипов белән эшкә узабыз. Коридорлар буш, шомлы. Биредә идәннәрне, стеналарны, вентиляция рәшәткәләрен, тәрәзәләрне дезинфекцияләүче препарат белән юалар. Палаталарда 2 кеше ята. Күзләрендә яшәү өмете бөтенләй калмаган. Алар ясалма сулыш алу аппаратына тоташтырылган. Бездә күбесенчә инде авырулар бик авыруларның хәлләре бик серьезны булганлыктан, безнең даруларыбыз да бик көчле. Кыйммәтле дарулар, көчле дарулар кулланабыз авыруларның хәлләренә карата. Гормональ препаратлар кулланыла инде. Канны сыйклата торган дарулар кулланабыз. Ремдесивир дигән, тоцилизумаб дигән, артлегия дигән, исер дигән бик көчле һәм дә кыйммәтле препаратларыбыз бар. Аларны без виртуальный консилиумда әйтәбез инде. Виртуальный консилиумга авыруның хәлен, аның анализларын анда консилиум нигә кертеп инде консилиумнан сорап рөхсәт белән андый дарулар соратып алабыз. Ковид госпиталь 15 кешегә исәпләнгән. Ә биредә 22 кеше дәвалана. Башкача чарабыз юк, авырулар күп килә. Инде Казан хастаханәләре безнең авыруларны кабул итми башлады диләр табиблар. Үлем белән көрәшүчеләрне үз-үзләрен аямыйча дәвалаучы табибларга зур рәхмәт. Алар 8 сәгать буе саклангыч киемнәр белән ничек эшлиләр икән, безне шунысы гаҗәпләндерде. Ходай сабырлык бирсен үзләренә. Фәрит Биктов, Илгизәр Гарипов, Илшат Муртазин, Фәниз Гыйлаҗетдинов, Рамилә Бариева кебек табибларга, шәфкать туташларына 1000 рәхмәт әйтәсе килә. Минем хәлләргә килгәндә хәзер әйбәт, алга таба инде мин 20 көнне бик авыр хәлдә монда төштем инде. Шушы Илгизәр Муталлапович командалыгындагы бригада мине монда салдылар. Минем тормыш иптәше дә бик каты авыртып китте. Ул бөтенләй егылган, менә икебезне дә бер бүлмәгә салдылар. Һәм лечение бирә башладылар. Лечениеларны бик яхшы бирәләр. Врачлар бик яхшы, дежур врачлар да, медперсонал анда һаманда вакытында кирип, бөтен системаларны, уколларны куеп торалар бөтенесендә. Менә шуннан соң әзрәк уже тыналулар яхшыра башлады, әйбәтләндем. Эш бик яхшы оештырылган. Шулай ук кеше медперсоналда бик нәрсә әйтә, ашатулар бик яхшы. Бундагы тәрбия белән итсәң, Субханалла, рәхмәт, бик зур, бик яхшы оештырганнар. Әгәр дә бәлки монда төшә алмаган булсак, может быть, тагы да каты авырткан булыр иде әле без нәрсә әйткәндә. Рәхмәт мондагы медицина хезмәткәрләренә.
Сокланырга кирәк. Әзрәк расстояниеларны менә кешеләр арасында, менә без кибетләргә керәбез, аптекаларга керәбез, әзрәк метр ярым, 2 метр анда, аннан соң бер-берең белән кеше күп булган урыннарда бергә очрашып нитмәскә кирәк инде нәрсә әйткәндә, аннан маскадан йөрергә кирәк һәр вакытта да. Әзрәк булса да хәзерге случайда үз-үзеңне саклау кирәк инде. Палатада ятучылар янына кереп системалар куючылар, дарулар өләшүче шәфкать туташлары бу эшкә инде күнегеп беткәннәр. Менә минем менә шушы 1 елга якынга дәвам иткән күзәтүләр нәтиҗәсендә мин шундый нигә фикергә килдем. Так, кемдер вакцина алган, алар авыруны җиңелчә формада уздыралар. Мәсәлән, безнең Шәмердәннән булды Харланова дигән апа, ул олы яшьтә булуына карамастан, аның авыр хәлдә генә иде, ул серьезный хәлдә инде. КТ2 дип әйтәбез без аны, где-то 50%-ка якын аның үпкәсе зыянлаган иде. Ну, бернинди әйтик гормональ препаратларсыз дагы сәламәтләнеп чыгып китте бездән. Ул вакцина алган иде. Күпме яталар сездә? Бездә дәвалану курсы инде пациентның хәленә карап 7-8 көннәр җиңел хәлдәгеләр, урта хәллеләр дип әйтик инде безгә. Җиңел хәлдәгеләр безгә эләкмиләр инде. 7-8 көн безнең шул вакытта 2 ай буе дәваланган кешеләр дә булды. Коронавирус бик мәкерле, коточкыч хәтәр авыру. Аның әле кайчан бетәсе, ышык-кырые күренми. Шуңа күрә иң мөһиме бүген прививка ясату. Моңа һәркем җитди карарга һәм аңлы рәвештә килергә тиеш. Дөрес, прививка ясаткан кешеләр дә авырыйлар. Әмма алар авыруны бик авыр кичермиләр. Үлем чигенә кадәр үк барып җитмиләр. Прививка ясатырга, сакланырга, маска һәм перчатка кияргә, кеше күп булган урыннарга бармаска, кунак мәҗлесләрдән тоткарланып торырга кирәк. Бердәм булып көрәшсәк кенә, бу авыру артка чигенер. Хәзер спорт яңалыклары. Собарина спорт мәктәбендә мөмкинлекләре чикле кешеләр арасында Татарстан кубогына бөтен Россия ярышлары булып үтте. Соба районы бу ярышларны 3нче тапкыр кабул итте. Һәр вакыттагыча спорт чарасы тантаналы шартларда ачылды һәм анда мәртәбәле кунаклар катнашты. Большое спасибо всем за организацию этого и проекта, этого соревнования. Мне хочется, чтобы здесь выявить самые лучшие для того, чтобы, возможно, на каких-то паралимпийских играх представляли нашу российскую сборную ребята, которые когда-то начинали свой путь именно в этом спортивном комплексе. Тантаналы ачылышта башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Илнур Куддусов 7 спортчыга спорт мастеры кандидатлыгына разряд тапшырды. Бөтен Россия кубогына булган бу ярышлар терәк хәрәкәт аппараты зарарланган һәм даун синдромлы спортчыларны да берләштерде. Соңгы категориядә 16 катнашучы бар иде. Һәм өстәл теннисы буенча тренер Фархот Усманов сүзләренә караганда, өстәл теннисы федерациясе тарафыннан бу яңа юнәлеш буларак кабул ителә. Турнир проходит под эгидой Министерства спорта России. Этот турнир введен в единый календарный план Министерства спорта России, Министерства спорта Республики Татарстан. Удмуртия, Самара, Татарстан, Башкортстан, Карелия, Чувашия республикаларыннан, Вологодск, Архангельск, Новосибирск, Красноярск өлкәләреннән барлыгы 12 регионнан 100дән артык спортчы катнашты. Алар барысы да зур әзерлекле, максатчан, тормыш мәгънәсен дә шушы спортка юнәлдергәннәр. Көчле рухлы, нык ихтыярлы һәм җиңү аларның төп максатлары. Шәмәрдән кызы Риана да өстәл теннисы ярышларында еш катнаша. Инде үзенең дусларын да булдырган. Бигрәк тә алар белән очрашуга шат ул. Bütün дусларга, bütün катнашуларга уңышлар телим. Мондай ярышларда бер генә катнашу түгел инде. Ел саен катнашып киләбез, Аллага шөкер. Кәефләр әйбәт. Җиңербез дип өметләнәбез. Ярыш нәтиҗәләренә килгәндә районыбыз данын яклап катнашкан спортчылар Анастасия Ануфриева, Алсу Нигъмәтҗанова, Владимир Богданов, Расим Тимергалиев, Галина Гороховаченко, Екатерина Ищенко үз категорияләрендә призлы урыннар яуладылар. Риана Имамиева, Раил Галиякбаров, Ләйсән Зарипова, Айдар Идрисов беренче урынга лаек булдылар. Парлы разрядта да собалылар яхшы нәтиҗә күрсәтте. Галина Гороховаченкога Россиянең спорт остасы исеме бирелде.
26 сентябрьдә Сабантуй мәдәни спорт үзәгендә Спортинг компакт буенча Россия Кубогының 11-нче этабы һәм Сабантуй үзәге призларына ачык турнир оештырылды. Соба районы соңгы елларда стендка ату һәм Спортинг компакт ярышларын еш кабул итә. Биредә шушы төрдә дәрәҗәле спортчылар бик теләп катнаша. Россия Кубогын отарга бу юлы да 100-гә якын спортчы килде. Аларны тантаналы ачылышта район җитәкчелеге исеменнән район башкарма комитеты җитәкчесе орынбасары Марат Кәримов сәламләде. Надо сказать, что данный старт у нас является одним из самых крупных соревнований в календарном спортивном году нашего района. Хоть и мы много разных соревнований проводим, но всегда трепетно относимся именно к этим стартам. У нас есть Зиля Батыршина, да, наша воспитанница, нельзя не отметить, участница Олимпийских игр в Токио, мастер спорта международного класса. Также есть 3 сборника республики Татарстана и Российской Федерации. Всего воспитаны на сегодняшний день 4 мастера спорта, также на подходе 3 кандидата в мастера спорта. Вот эта вся работа за этот небольшой промежуток времени, благодаря, конечно же, работе нашего тренерского коллектива. Татарстан Республикасы стендка һәм ядрәләр белән ату федерациясе президенты Сергей Демин да Сабантуй спорт мәктәбендә Спортинг компакт белән шөгыльләнүчеләр турында үз фикерен белдерде. Мы на исходе спортивного сезона. Сезон для спортсменов Республики Татарстан, вот как сейчас руководитель исполкома говорил, и для местных спортсменов выдался удачным. Я еще раз хочу отметить Зилю Батыршину, участницу Олимпийских игр. И совсем недавно, вы прекрасно знаете, состоялся чемпионат мира на Кипре по как раз Спортинг компакту, где Айгуль Мубаракшина, который частый гость на этом объекте, завоевал высокое звание чемпионки мира. Это очень-очень круто. Давайте поаплодируем. Всем вам удачных выстрелов. Пусть победит сильнейший. Показывайте себя, дерзайте. Удачи вам. Спасибо, что вы здесь. Калининград, Челябе, Саратов, Екатеринбург, Кузнецк, Киров, Мәскәү, Якутия, Төмән, Омск, Түбән Новгород, Башкортстан, Татарстан шәһәрләреннән ату осталарын берләштерде бу ярыш. Алар өчен төгәллек, игътибар иң кирәкле сыйфатларның берсе. Һавага җибәрелгән тәлинкәләргә төс ату мәргәннәрнең бәйге шишелешендә хәл итә. Ярыш юниорлар, сеньорлар, ягъни ветераннар, хатын-кызлар һәм 3 категорияда ирләр арасында уздырылды. Ярышларның баш хакимдары Константин Соколов иде. Җиңүчеләрне район башкарма комитеты жетекчиси Марат Ишниязов котлады. Это очень важно для нас. Для нас главное в спорте это массовость. Вот такие вот соревнования российские, республиканские, международные, они способствуют развитию спорта, движения, спортивного движения. А где есть движение, там здоровый дух, ну и здоровая нация. Ну и также огромные слова благодарности участникам за то, что приехали на Сабинский район и организовали такой спортивный праздник. Спортинг компакт буенча Россия Кубогының 11-нче этабы җиңүчеләре һәм призерлары булып шәхси зачетта хатын-кызлардан Челябе кызы Виктория Сафронова, ир-атлардан ветераннар арасында Калининградтан Владимир Петров, төрле категорияда Казаннан Олег Медведь, Түбән Новгородтан Матвей Каширов, Омскидан Георгий Тибилов, юниорлар арасында Сабантуй спорт мәктәбе укучылары Камил Мингәрәев, Илгиз Шихапов, Арсений Ануфриев призлы урын яулады. Команда зачетында шулай ук Сабантуй спортчылары 3 урында да урнашты. Ветераннарның Демидовский һәм ир-атлар арасында Оренбург командалары җиңүче булды. Спортинг компакт ярышының суперфинал җиңүчесе булып Орск шәһәреннән килгән Мәргән Денис Гарейнов танылды. Бүген халыкара өлкәннәр көне. Мөхтәрәм өлкәннәребез, сезне чын күңелдән бәйрәм белән котлыйбыз. Сезгә исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы, якыннарыгыздан игелек, мәрхәмәт тоеп, бәхетле гомер итүегезне телибез. Бүгенгә менә шулар иде. Үзебезне, якыннарыбызны саклыйк. Исән сау булыгыз.